Дуслар, без Биләр дигән матур җирдә, бу элеккеге Болгар дәүләтенең башкаласы булган җир, биредә 100 елга якын Болгар дәүләте, Волжский Булгариянең башкаласы урнашкан була, һәм бу җирдә тарихи урыннар күп, хәтта тарихи һәйкәлләрнең нигезләре сакланган, һәм шулай ук шушы җирдә элеккеге заманнарда дин тотып, шундый изге бәндәләргә әйләнгән кешеләр күмелгән, шулай ук шәһитләр дә бу җирдә күмелгән, һәм бу җиргә инде халык хөрмәт итеп килә. Биредә шулай ук чишмә суы бар, бик тәмле шифалы суы, аны халык яратып куллана, үзе белән алып китә. Һәм шушы Биләр җирлеге Татарстанда туристик үзәкләрнең берсе булып санала. Рәхим итегез, җәйге матур көннәрдә шушы матур җирләрне күрегез, файдаланып калыгыз.